Bu mol güzel tabanni hürmetine. Махсус сәбәбе бар. Kızdırılgan it, en yaratkan rızık. Kaderlim, ayda özüm kesem. Sen arıgansındır indi. Рәхмәт. Etmeseng de bula. İşinde ne haller? Дөресен әйткәндә, комиссиялар белән бераз кыенлыклар килеп чыкты. Şulaymı ne? Әйе. Башка ширкәт белән сүзешәбез. Фасоль салыйммы? Yok, gerek mi? Син кабып карарга тиешсең. İşleriniz tezden yaxşırır diye ulayım. Һичшиксез. Сүз бирәм. Benim en yaratkan rızıkım. Kaderlim, tuz bir almışsın mı? Әллә яңа bir istedin mi? Атлантада эшләр ничек? Анда da bir neçe көңілсіз хәл килеп чыкты. Бик зурданмы? Сөйләп бетергесез. Шәрап? Әйе. Хәзер җам. Мин сезгә алып киләм.